Алтын балык кызлары нәрсә белән генә шөгыльләнмәй дә, нәрсә белән генә мавыкмый. Җыр тыңлап җилкенүче, шигъриятка мөкиббән гүзәл затларыбыз бүген тарих битләренә күз салырга ниятләделәр. Узган гасырларның авазын ишетергә, борынгы кулъязмалар, кызыклы экспонатлар белән танышырга дип, бүген алар музейга килделәр. Илсия, беләсеңме, дөньяда нинди генә музейлар юк, хәтта трофейлардан төзелгәннәре дә бар. Мәсәлән, Англиядә, Британия музеенда Һиндстаннан алып кайтылган экзотик җәүһәрләрне күрергә була. Ә Берлиндә исә Мисырның әдәбияты, сәнгате саклана. Гүзәл Нефертити үзүгә шунда. Греция һәйкәлләре Франциядә. Ә без исә һәр вакыт туры юлдан барабыз. Безнең музейларда үз бизәкләребез, орнаментларыбыз, чигешләребез. Беләсеңме, Гөлия, киләчәктә музей экспонаты булырлык шкатулка ясарга өйрәнәсем килә минем. Атлас тасманың тарихы элеккеге гасырларга ук барып тоташа. Борынгы Грециядә һәм Римда хатын-кызлар образларын тулыландыру өчен ефәк ленталарны чәчләренә ураганнар, киемнәрен бизәгәннәр. Бүген бу төр кул эшенә игътибар янәдән артты. Ефәк тасмалар белән эш иткәндә чигүнең иң гади усуллары кулланыла. Күләмле рәсем купшы күренә. Бернинди шикләнүләрсез бу төр кул эшен киләчәктә киң таралыш һәм зур уңыш көтә. Аллы гөлле тасмалардан үрелгән мондый матур чәчәкләрне әле мин якыннан беренче тапкыр күрәм. Бу эшкә сезнең хыялыгыз балачактан булгандыр инде. Да, я с детства любила цветы, как бы... Балачактан ук гүзәл чәчәкләре яратам. Шул матурлыкны рәсемгә төшерә идем. Элегрәк курчаклар ясаучы мастер булырга хыялландым. Әмма ул вакытта мөмкинчелекләр юк иде. Хәзер исә заманалар башка, күңелең нәрсә тели, барысын да алырга мөмкин. Моннан 3 ел элек кибетләр буенча йөргәндә ленталар ярдәмендә Шигу исемле китапны күрдем һәм сатып алырга булдым. Әлеге китап ярдәмендә беренче адымнарымны ясадым. Башта чәчәкләр, рәсемнәр чиккән булсам, хәзер инде шкатулкалар ясыйм. Бу матур болын чәчәкләрен күргәч, минем дә эшләп карыйсым килә. Ну, могу показать, научить, как весь процесс делать. Бик рәхәтләнеп өйрәтәм. Шкатулка ясаганда иң төп әйберләрнең берсе нигезе. Күргәнегезчә, без ясый торган шкатулканың нигезе әзер. Эшебезнең яртысы башкарылган дисәк тә була. Түбәсен генә ябыштырасы калды. Клей ярдәмендә тукымага ефәк тасма белән чигелгән рәсемебезне шкатулканың түбәсенә ябыштырабыз. Миңа калса бик матур килеп чыкты. Әлеге чәчәкләр һәрчак кешеләрнең күңелен сөендерәчәк. Ленталар белән чиккәндә гадәттә әнәләрнең олы күзлесен кулланалар. Шулай ук чигүне өйрәнә башлаганда җиңел рәсемнәргә тукталырга кирәк. Соңрак инде рәсемнәрне катлауландырырга да мөмкин. Күрәсез, нинди матур чәчәк килеп чыга. Әле мин бит әле өйрәнәм генә. Без монда төрле төстәге тасмаларны күрәбез. Шушы тасмалардан чигелә торгандыр инде бу чәчәкләр. Әйе, шулардан. Ә булай өйрәнүе авыр түгелме? Башта авыррак. Күзләрдә бит әле күнегеп бетмәгән. Соңыннан җиңеләя инде. Мондый матурлыкны күргәч инде күңелләр күтәрелеп китә. Тагын да яңа матурларны ясасы килә. Иптәшләремә бүләк ясасы килә башлай. Безнең күрше хатыны Лариса бик тырыш кеше инде, ачык йөзле, бер кешегә дә булышырга әзер тора торган кеше инде, шундый ягымлы, бик яхшы хуҗабикә инде. Минем дустым күптән түгел генә үзенең бизнесын ачып җибәрде. Менә минем шуңа күрә сездән инде тизрәк чигәргә өйрәнәсем килә. Шушы ефәк тасмалар белән. Быстро так этому творчеству, конечно, не научить. Әлеге иҗади эшне сез тиз генә өйрәнә алмаячаксыз. Соңрак мин сезне бик теләп өйрәтермен. Хәзер исә үзебез бергә ясап бетергән шкатулканы бүләк итә аласыз. Дустыгыз мондый бүләкне алгач шиксез шат булыр. Яхшы, мин нәкъ шулай эшлим дә.
Гүлия, минем сиңа бүлегім бар. Яңа офисыңа қоярсың. Ого! Мұны бит музейде да қалдырға була. Ғажап матур эшләнгән, рәхмәт, куандырдың. Кызыга менә шундый вак ювелир эш белән шөгыльләнүчеләргә. Көне-төне эштә бит син, Гүлия, синең аңа вакытың да калмый. Әле кич белән тагын ниндидер экстрим уйлап тапкансың, анысы нигә тагын? Илсия, ул да бит миңа эш өчен кирәк. Кыя тауга менү экстрим спорт төрләреннән санала. Әлбәттә, канда адреналин уйнату ул шәп нәрсә. Стена тауны үтүчедән исә зур осталык, тырышлык һәм ихтыяр көче сорала. Әлеге егетләрне алда торган бер генә каршылыкта куркытмый. Биеклекне иярләү. Монда бар да үзеңнән тора. Хәер, бу инде миңа таныш ул бизнеста нәкъ шулай ук. Һәрвакыт формада көчле һәм нык булырга кирәк. Ага, тренер инде килгән, мине көтә. Сәлам. Сәлам. Ничекәләр? О, егетләр, сәлам. Менә безне. Тау белән бил алышканда гәүдәнең һәр килограммы бармакларга төшә. Шуңа күрә озын тырнаклар белән тауга менәргә сиңа киңәш итмәс идем. Әзер тор, егетләрдән соң без менәбез. Нәкъ шушындай аяк кием кигәнсең, дөрес. Бу бик уңайлы аяк кием. Тауга менү өчен. Тауга менү өчен. Мин әле әзерләнегез, мин әле җипләрне килдем. Яхшы. Алексей, син әлеге спорт белән инде ничә ел шөгыльләнәсең? Монда нәрсә бирә менә бу спорт сиңа? Я в спорте уже где-то... Мин спортта инде 10 ел. Кыя тауга менү белән 2 ел элек шөгыльләнә башладым. Хәзер тренерлык эшендә алдым, талантлы егет кызларым бар. Киләчәктә алардан менә дигән спортчылар чыгачак. Монда экстрим миңа ошый, анда адреналин да, риск та, җиңү тәме дә бар. Кыя стена янына мин шул хисләрне яңарту өчен киләм. Алексей, менә ничек уйлыйсың, син бу стенадан инде үстем дисең үзеңне, менә үзеңне башка биегрәк таулар, әйтик, Урал, Эльбрус тауларында үзеңне сынап карыйсың килмиме? Вообще да, но есть такие... Малайзияда кызыклы кыялар рельефы бар. Минем шунда барасым килә. Табигать анда кырыс булса да матур. Монда өйрәнгән техникаларны кулланып, менә шул кыя тауга менәр идем. Кешлекле кеше тормыштан нәрсә көтә? Билгеле җитди көндәш, бәрелеш азартын һәм җиңү шатлыгы. Менә бүген синең алдында шушы стена синең көндәшең. Биредә тагы шунысы да әйбәт, әлеге каршылыкны беренче мөмкинлектән үтә алмасаң, аны кабатларга була. Синең белән алдагы тренировкаларда җиңел юл буенча барсак, трасса буенча барсак, бүген катлауландырабыз. Син бүген башка бүген ясаган трасса буенча менәчәксең. Әзерлән. Көндәшемне җиңүдән бер адым артта торам. Нәрсәдән башларга? Барыда гади. Стена каршылык янына киләсең, кулларыңны менә шулай әзерләп, югарыга үрмәли башлыйсың. Мондый төр шөгыльләнүләр билгеле хәрәкәт пластикасын үстерә, артык авырлыктан да котылырга ярдәм итә. Тышкы үзгәрешләр белән бер рәттән эчке дөньяң да яңарачак. Кыя тауны җиңү үз-үзеңә ышаныч, хөрмәт хисен арттырачак. Бу инде эштә дә, шәхси тормышта да уңышка ирешү дигән сүз. Бүген авыррак булды. Шулай да мин җиңдем. Җиңү минем якта. О! Бу бәхет. Бәлки сезгә авыррак тарасын үтерик. Музейбыз бик кызыклы, анда борынгы таш гасырга чагылдырган экспонатларда, Болгар чорында, этнографик зонада һәм инде шул ук вакытта КАМАЗ төзелеше, Бөек Ватан сугышына кагылышлы материалларын барсын да күрергә мөмкин. Сәүдә
Үсешедә инде безнең ул вакытта авыл дип аталган Чаллы авылында үсеш алган булган сәүдәгәрләрнең йортлары безнең үзәк урамда урнашкан булган. Алар 2 катлы булып, беренче каты таштан, икенче каты агачтан эшләнгән һәм икенче катта инде сәүдәгәр үзенең гаиләсе белән яшәгән. Беренче катта инде яки аларның складлары, яисә инде менә шу лавкалары яки сәүдә нокталары булган. Шәһәрдә эшчәнлек алып барган сәүдәгәрләрнең ни дәрәҗәдә бай булганлыкларын инде менә шушы 1978 елда бер сәүдәгәр йортын сүткәндә табылган хәзинә раслый. Бу артиллерия снаряды гильзасы эчендә кагаз акчалар 2 миллион сумга якын булалар, көмеш һәм алтын тәңкәләр, хатын-кызларның бизәнү әйберләре була. Мисал өчен әйтергә була, менә шу 5 сумлык акчага 19 гасыр башында бер сыер алырга мөмкин булган. Мондый акчалар бирде әйткәнемчә инде 2 миллионга якын. Әйтегез әле, менә бу акчаларның кемнеке икәне билгелеме? Кызганычка каршы бу турыда безнең мәгълүмат юк. Хәзер инде без сезнең белән үзенчә генә символик күпердән чыгабыз. Бу үткәнне бүгенге белән тоташтыручы күпер яки үзәк урам күпере дип атасак та була. Һәм менә шушы күпер аша чыгып без хәзер татар йорты күренешен карап китәрбез сезнең белән. Элек-электән Чаллыда татарлар һәм руслар иң күп гомер иткәннәр, яшәгәннәр. Биредә инде сез рус избасы күренешен күрәсез. Бусы инде татар йорты күренеше. Татар йортлары кичкенә генә булуларына карамастан, элек-электән үзләренең чисталыклары белән аерылып торганнар. Елга 2 мәртәбә аларны кырып, идәннәрен, түшәмнәрен кырып юганнар. Татар избасы инде гадәттә 2 өлештән торган. Язбаның уртасында урнаштырылган сәке, ул сәке инде йоклау өчен дә хезмәт иткән, көндезләр инде аңа утырып ашый торган булганнар. Йортның иң тыныч, иң җылы урынына гадәттә бишек эленгән булган. Булачак әти үзенең беренче баласына үз куллары белән бишек үргән һәм инде шушы бишекне нәкъ шушынча җылы урынга элеп куелган һәм инде бишек эленгән урын балалар үсеп җиткәч инде аның элмәкләре алынмаган. Бу начар билге булып саналган. Нинди манзара! Бу әбиләрнең ишек алдын хәтерләтә. Илсә беләсеңме, мин балгышыкка кайткандай булдым. Җәйге авыл иртәсе. Табигатьнең шушы мизгелен яратам да соң. Җәйгә иртәрәк әле. Ләкин менә беренче умырзаяларны без тиздән, бик тиздән күрербез. Хөрмәтле Ярҗалының гүзәл затлары. Беренчедән мин сезне матур яз көннәре белән тәбриклим. Һәм дә инде бик матур тапшыру ачылган икән. Менә гастрольләр вакытында мин карадым алтын балык. Бу бүләк Ярҗалы хатын-кызларына. Мин шуны гына әйтәсем килә. Без хатын-кызлар хәзинә иратларыбыз өчен. Без иратлардан күпкә көчлерәк. Авыр туларга да, тормыш мәшәкатьләренә дә ныграк түзә торган адәм затларыбыз. Рухи яктан көчле булыгыз, матур булыгыз. Матурлыкның сире эчке халәтегез. Күтәренке кәйф булсын сездә һәр вакытта. Тирә-як мөхитне карагыз әле. Матурлыкларны күңелегезгә күчереп, матур итеп якыннарыгызга бүләк булып яшәгез. Бусы инде безнең КАМАЗ төзелеше һәм инде яңа шәһәрнең төзелешенә багышланган экспозиция. Безнең шәһәр үзенең КАМАЗ заводлары белән билгеле һәм дан тота. Һәм инде аны төзү 1969 елда башланып китә. Безнең КАМАЗ заводлары бик күп төрле модельдә йөк машиналары чыгара һәм аларның кайбер үрнәкләре биредә урын алган. Һәм инде бу машинаны карап кына түгел, аның кабинасында утырып карарга да мөмкин.